Башкорт киемдәре һәм заманса стиль. Улар бер-беренә нисек бәйләнгән? Һәм уларды нисек айырырга мөмкин? Нисек кушырга мөмкин? Ошо һорауларга җавап табу максатында без бүген осрашуга Зөмәрә Вәлиевна Хисмәтуллинаны чакырдык. Һез уны яхшы беләһегез. Рәсәй һәм Башкортстан мәктәпләренең атказанган укытучысы, укытучы-методист, Башкортстан Республика гимназиясының география укытучысы һәм ундагы Бик матур этнография музейының итәксеһе Зөмәрә Вәлиевна Хисмәтуллинаның исеме бөтен республикада гына түгел, уның ситтә дә киң билдәле. Зөмәрә Вәлиевна, бүгенге сорашыбызның максаты миңә әйттем инде, бына ошы костюмдарды, бик матур костюмдарды һәм кайсы яктардан, кайсыдан ие башланыгыз? Тәүге сорау шундай бүтән. Рәхмәт әйтегез. Бұл костюмдарды біз 76 елдан ие башланық. Мына походтарга сыгырга яратам мин. 30дан артык походтар үткәрдек. Һәм менә бу безнең походтарыбыз Волга ярларыннан алып, ягъни Хамар башкорттарыннан алып, Сибирдәге Курган башкорттарына са дәвам итте. Ягъни Тавол елгасына са барып иттек без. Һәм менә бу милли киемдәр. Менә бунда күрәгез, шул хәтле матур, классик милли башкорт киемдәрен. Мына бер яктан туктап шунлай деп кетерәнем мин. Милли кием бит ул тарих. Ул бит халыктың горурлыгы, халыктың ахлагын, уның культуран күрсәтә торган зур бер элемент. Мына әгәр без мына бу стендка карасак, бу стендка карасак, мына бу киемдәрне без Курган башкортларына алып кайттык. Һәм мына башкорт киемдәрен дүрт регионга бүләргә мөмкин. Тау районы башкорттары, көньяк көнсыгыш, көньяк көнбайыш дип. Һәм менә уларның киемдәре бер-береннән ниндәйдер үзләренең үзенчәлекләреннән аерылып тора. Ул аерманы әлбәттә күбрәк инде этнографтар нақышмалы итеп һөйләй алалар. Зөмәрә Вәлиевна, бына безнең сорашу максаты менә хәр шундагы киемдәрнең бит элементтарын заман сакиендәрдә, хәзерге заман сакиендәрдә куллана алабызмы? Әлбәттә куллана алабыз. Менә матур елендәрне күрәгез монда. Ул елендәр бигрәк тә матур итеп менә көмеш тәңкәләр менән, асыл таштар менән, фәйрүз, акак таштар менән бизәлгән, укалар менән бизәлгән. Һезнең менә интернат мәктәптә әгәр укучылар шундай милли киемдә кибергәләр, һез бага нисә карайсыз? Мына мин мына быел бер декабрь айында гына Түркменстанда булып кайттык вакытта. Түркменстанда шуны балаларга инде ыкшаны урамдарда һәм мәктәпләрдә милли кием менән йөриләр. Һәм безгә шул милли киемнең бер нисә ниләрен төрен бүләк тә иттеләр. Менә мин алып та килгәнмен уларды. Бәлки күрсәтеп тә китермен. Мына ул кайбер элементтары. Мына Зөһрә миңа ярау бирдегез. Һезнең гимназияга нисек карайлар дип. Мына шул Түркменстандан алып кайткан бул бүләктәрне мин үзебезнең мәктәп директоры Марат Мөхәммәтьяновичкага күрһәттем. Мына безнең бәхеткә дип әйтәйем инде. Рәшидә Туйсина бит бездә эшләй. Ул хәзер бездә хезмәт дәресендә алып бара бию кружогы менән бергәлектә. Һәм Рәшидәнең аяқтары бию генә түгел, ул кулдары ла оста икән. Ул сигүгә, мағышқа бик оста икән. Һәм менә безнең укытучылар арасында ул сигү дәресләре, селтәр бәйләү дәресләрендә алып бара. Һәм менә шул хәтле кызыктыру. Без кәңәш ясаштык та, ниңә менә безнең гимназияла кайбер элементтар алмаска. Менә төркмен егеттәре, менә шундай төркмен узорлары менән дилектәре менән эшләнгән галстуктар тагып йөриләр. Ә ниңә шундай галстуктар бездә эшләнмәгән? Менә бит бик матур сагы биләкле тафтымалдардан алырга мөмкин бит биләктәрне. Менә ниндәй матур итеп менә камзол мак, менә камзолдары, күлдәктәргә куелган сигүләр. Бигрәк матур. Менә Түркменстанда булган вакытта, Ашхабад урамнарында үткән вакытта, менә инде милли колорит күренеп тора. Милли киемдәр, милли һөйләшү. Хәтта өйләрдә милли орнаменттарыннан бизәтләп эшләнгән. Ә менә безнең Өфе урамнан үтеп карагыз, Зөһрә.
هذ ملي من ذا وهر صاغو بذاك تر كره هكذا أنا شو الأدرى كيركت أرن تابت أنا شو الله أهمية بريغة كرك بنا منا بذن بنا بل بذن صغشت يتاك سلار ناي قوا يتاك سلار إشيتو بتنلاف فهم الله بطرحن دارين خلقتن خاطر أتكر سنكي بل ميت أنغلايا لار بل أخلاق بل تاريخ بل خلقتن ملتن غرورلغة Тимәк, милли киемдәр дә бирашы орнаменттар, милли киемдәр хакланһа, безнең тарихыбыз да хаклана дигән һүз. Шулай.